Серле, сихри, сәмәви. Бу сүзләр нәк аның турында. Сәламәтлекнең иң башында да ул. Сәлам җиткерер өчендә иң элек аңа кагылабыз. Илаһи мәхәббәт хисе, сөю дә аннан башлана. С хәрефе. Бүгенге тапшыруны да аңа багышлыйк. Саба көнчыгыштан искән йомшак җил, таң җиле. Борынгы греклар аны зефир дип атаганнар. Шигърияттә дә саба ишетелгә алына. Саба җил гөл исен киң җәйде язды. Гашыйк сүзенә бер тәфсирме язды дигән кытып. Тукайда сабамы, нәрсәдер салкын чарак бер җил сөеп китте дигән сүзләр күрәбез. Әгәр барсаң саба җил безнең илгә, сәламнәр әйт. Сәлам ул нечкә билгә, монысы дәрдемәнд сүзләре. Кымыз салып йөртә торган зур күн савытны да саба дигәннәр. Охшаш сүз монгол, хакас, алтай, тува телләрендә дә бар. Савыт саба сүзендә дә нәкъ шушы компонент катнаша. Сәке борынгы төркишәдән үк килә торган сүз. Башкорт, чуаш, кыргыз, каракалпак телләрендә дә охшаш сүзләр бар. Элек татар өйләрендә ярты метр чамасы биеклектә түр-як диварга тоташтырып җәелгән калын такталардан гыйбарәт урын булган. Менә шуны сәке дип атаганнар да инде. Сәкегә утырып ашаганнар, эчкәннәр, гадәттә урын җир әйберләре шунда җыештырып куелган. Сәке бер үк вакытта эш урыны да, йоклау урыны да булып хезмәт иткән. Түр сәке гадәттә чаршау белән аерылган. Сәке астында төрле кирәк яракларны тотканнар. Ян сәке, ян дивар янында таррак һәм йөзлексез итеп эшләнгән. Сәкенең тарихы тирмә йортлар һәм җир өйләр чорыннан ук башланган. Рәсәйдә карават крестьян көн күрешендә 19-нчы гасырның икенче яртысында гына күренә башлый. 20-нчы гасырның икенче яртысында татар йортларында сәке сәндерәләрне караватлар һәм өстәл урындыклар алмаштырды дияргә мөмкин. Элек сәке үлчәү берәмлегедә булып торган, ул бер сәке тактасына җәеп киптерелгән җиләк җимеш кагы күләменә тигез. Сау торамсың, бу арада бик кызумы сәүдәләр дигән сүзләр очрый Габдулла Тукайда. Сәүдә сүзе фарсы теленнән кергән. Ул сүд, ягъни файда, табыш сүзе белән бәйле булса кирәк. Рифгать Әхмәтьянов аны фарсыча сауда, дәрт, кымар, сәүдә акча дәрте сүзе белән бәйли. Галим аның гарәпчә суд, сугуд, ягъни көнчелектән кара көю гыйбарәсе белән дә багланышы барлыгын күрсәтә. Этимологик чылбыр сәүдә сүзен сәвәд, ягъни грамоталылык сүзенә дә китереп тоташтыра. Ахыр чиктә сәүдә сүзе асылында ук табыш алуга кумарлы омтылышны сүздә тота икән. Сәүда, сәүдә сүзе гыйшык сүзенең синонимы. Шуңа күрә гыйшык, сәүдә, гыйшык базары кебек сүзләр гыйбарә буларак шигърияттә еш кына янәшә очрый. Аллаһ сәүдә эшләрен хәләл итте, рибаны исә хәрам кылды диелә Бакара сүрәсендә. Рәсүлебез ризыклар белән сәүдә итүче һәрбер кешене сата торган нәрсәсе кулына кермәстән сатудан тыйды. Шуңа кыяс кылып, һәммә нәрсәдә шулай булырга тиеш дип уйлыйм. Монысы Габдулла ибн Габбас сүзләре. Татарстанда сыерчыкларның ике генә төре очрый. Гади сыерчык һәм ал сыерчык. Чынлыкта алар 100 икән. Сыерчык күчмә кош. Атама сыгыр, ягъни сызгыру тамырыннан. Охшаш яңгырашлы сүз чуаш, марый, удмурт телләрендә дә бар. Кайбер сыерчыкларның ата кошлары матур гына сайрый да белә. Сыерчыкның сайравы якын тирәнең аның биләмәсе булуын күрсәтә. Башка сыерчыклар гына түгел, барлык бүтән кошлар, хәтта 4 аяклы хайваннар да аның биләмә хокукларын аңласыннар өчен ул башкалар телендә дә сөйли. Карга булып карылдый, эт булып өрә, сыер булып мөгри дип яза Рифгать Әхмәтьянов. Ихтимал, аның бу сәләте исемендә үк чагыла торгандыр. Саз сүзе безгә фарсы теленнән килеп кергән, һәм бу сүз бик күп мәгънәгә ия икән. Беренчедән, саз ул кыллы музыка коралы. Кавказ аръягы, Иран, Әфганстан, Төркия һәм Шәрыктагы башка илләрдә таралган.
Эй мөкаддәс моңлы сазым, уйнадың син ник бик аз, дип язган Габдулла Тукай. Сазның 3-4 парлы яки 3-әрле кыллары була. Ләкин Госманлы телендә саз сүзенең камыш курай мәгънәсе дә бар. Ягъни бу очракта саз тынлы музыка коралы булып чыга. Шул ук төрек телендә саз джаз, сазчы джазист икән. Ләкин музыкадагы юнәлешне белдерүче интернациональ джаз сүзе үзе инглизчәдән килә. Аңлаганга сәнәк тә саз, аңламасаң думбра да аз дигән халык. Саз сүзе ахәңлелек, ярашлылыкны да аңлата икән. Әстерхан якларында гармунны да саз дип йөртәләр. Саз белән ырышышу анда гармунда кискен уйнап ачуны белдерү. Ә гармунда уйнап үзеңнең уй-хисләреңне күрсәтүне саз белән сөйләшү диләр. Елату сазы, никах сазы, озату сазы һәм башкалар бар. Эш коралың саз булса, мәшәкатең аз булыр. Саз сүзе төзек, ипле, уңай дигәнне дә аңлата. Сазның тагын бер мәгънәсе оста, мастер, ясаучы, төзәтүче. Аһәң саз, композитор, нәгъмә саз, җырлаучы, көйләүче, музыка коралында уйнаучы дигән сүзләр бар. Мин дә тирә-ягымдагы иптәшләрем төсле үк өзелеп вокзал ыгы-зыгысына карыйм. Көтәм. Кемне? Үзем дә белмим. Әмма ашыгып, ашкынып көтәм. Дәрт итеп киттем. Якында гына бер яшь бала кычкырып елап җибәрде. Нинди нарасы, кайда? Без инде һәрберебез елдан артык тоткында, гаиләдән аерылган. Шуның өчен бу тавыш, сабый бала тавышы сәер дә, якын да, газаплы да. Бала елый. Кайда? Кем баласы? Мин башымны артка бордым. Гәүдә белән борылырга ярамый. Конвой һәр хәрәкәтне качарга әзерләнү дип исәпли һәм шундук ата. Артта, кырыйда, безнең кебек үк тезләнеп, бер чигән хатыны утыра. Ялан баш, чәчләре тузгыган, ялан аяк. Өстендә кирле, йыртылып беткән кат-кат күлмәк һәм инде төсе уңган зур шәл. Ул шәлен иңенә салып уранган. Шул шәл эчендә кечкенә сабый күзләр, шымырт күзләр ялтырый. Хатын шәлен бераз бушатты да, якасын ачып җибәреп сабыйга имчәген каптырды. Елау басылды. Сабый шуп-шуп итеп тәмләп имә башлады. Күзләр йомылды. Паровоз кычкыртты. Бу өзек Ибрахим Салаховның Калыма хикәяләреннән иде. Аңа контрреволюционер белән элемтәдә туруда гаепләнеп кулга алынырга, аннан соң 10 ел гомерен каты режимлы төрмәдә уздырырга язган булган. Калыма хикәяләре дә шул турыда. Ибрахим Салахов әлеге әсәрендә тоталитар режим сәясәте, концлагерларда һәлак ителгән миллионлаган репрессия корбаннарының язмышы турында, үз язмышы турында сөйли. Шуның белән бергә татар халкының һәм аның аерым шәхесләренең язмышын тасвирлый. Минем дә сезгә Ибрахим Салаховның Калыма хикәяләрен укырга киңәш итәсем килә. Аяз Гыйләҗев аның турында булай дип язган. Бу китап сез моңарчы укыганнарның берсенә дә охшамаган. Ибрахим Салахов шактый гомерен шушы әсәрне язуга багышлаган. Әсәр формасы белән дә, эчтәлеге белән дә моңарчы без белгән әдәби калыпларга сыймый. Аңа үзгә бәя, яңа үлчәү кирәк. Шуның белән бүгенге тапшыруыбызны тәмамлыйм. Ул Адлер Тимергалинның Миллият сүзлегенә нигезләнеп эшләнде. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.